Сәлам, дуслар. Сәлам, йомшак. Бүгенге тәҗрибәләр өчен безгә бер нәрсә дә кирәк булмаячак. Сәлам, Сәрбиназ. Ә шулай буламы? Була. Бүгенге тәҗрибәләр безнең тәнебез белән бәйле. Син карап тор, мин аңлатырмын. Бигрәк кызык икән. Беренче тәҗрибә оча торган кул дип атала. Бер як белән диварга терәлеп басабыз. 30 секунд диварны бөтен көчкә әткән кебек торабыз. Күзне йомабыз. Бераз читкә китәбез. Кара, Сәрбиназ, синең кулың күтәрелә. Әйе, аны мин күтәрмим. Ул үзеннән-үзе күтәрелә. Ә ничек шулай оча ул? Кул белән бөтен көчкә диварны әткәч, мускуллар кысыла, ягъни кыскара. Ә дивардан читкә киткәч, мускуллар йомшара. Бигрәк кызык. Ә тагын тәҗрибә бармы? Фламинго кебек бер аякны үскә күтәреп, 30 секунд басып торабыз. Ә хәзер күзләрне йомабыз һәм тагын шулай басып торырга тырышабыз. Ой, егылып китәм. Күзне йомгач басып тору авыррак ахры, Сәрбиназ. Әйе, йомшак. Безнең күзләр баш миене күрү ориентирларын җибәрә. Шуңа күрә ачык күзләр белән тәҗрибә яхшырак уза. Бу юлы тәҗрибәләрең бигрәк кызыклы, Сәрбиназ. Тагын бармысың? Әйе, әлбәттә. Өченчесе 2 борын дип атала. Ого, ә минем борыным берәү генә. Бармакларны кушырып куябыз. Ягъни урта бармакны имән бармак өстенә куябыз. Күзләрне йомабыз. Борынны уртада калдырып, бармакларыбызны өстән аска йөртәбез. Бигрәк сәер. Минем борыным икәү кебек. Ә ничек шулай? Гадәттә без берәр әйберне бармаклар белән кысып тотканда, ул бармакның уң яки сул ягында була. Бармакларның каршы якларыннан баш миенә сигналлар килгәндә, баш мие ялгыша. Ул бармакларны кушырып тотканны исәпкә алмый һәм әйберләрне икәү дип уйлый. Шуңа күрә бер борын икәү булып туела. Кызык! Рәхмәт сиңа, Сәрбиназ. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.